Önür eyleli. Düşüp tınlayıp. İmtihan aldık. Bugün bizde bayram gün, unutulmay turgan gün. Gürlep ösken balacakны иске ала торган күн. Рәхәт иде ул чаклар, зыя иде бер чаклар. Бусташканда суенда үрле ул чаклар. Эх, мак туганнар, бәйрәмгә җыелганнар. Эх, мак туганнар, бәйрәмгә җыелганнар. Үскән чакта гөрләп үстек бер көтү бала чага. Сагынып күңелле чаклардан күзләрдән яшьләр тама. Рәхәт иде ул чаклар, зыя иде бер чаклар. Бусташканда суенда үрле ул чаклар. Эх, мак туганнар, бәйрәмгә җыелганнар. Эх, мак туганнар, бәйрәмгә җыелганнар. Туганнарның киемнәре туза торганы түгел. Бер-беребезгә ярап торды, рәхмәтле булды күңел. Рәхәт иде ул чаклар, зыя иде бер чаклар. Бусташканда суенда үрле ул чаклар. Эх, мак туганнар, бәйрәмгә җыелганнар. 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 İlnar ham Юлия Куддусовлар.